Шушы көннәрдә республикада урып җыю эшләренә җәлеп ителәчәк техниканы тикшерделәр. Зәй районында кырга чыгачак техниканың әзерлеге ничек икән? Игенчеләр нинди уңышка өмет итә? Бу сорауларга җавап алдагы язмада. Быел зәй игенчеләре алдында 40 мең гектарга якын мәйданнан бөртеклеләр, 10 мең гектардан техник культура җыеп алу бурычы тора. Зәй шикәре агрофирмасы механизаторы Сергей Краснов та урып җыю башлануын түземсезлек белән көтә. Тәҗрибәле комбайнчы 25 елга якын икмәк суктыруда катнаша. Быел да яхшы уңышка өметләнә. Исән-сау бәлки еш кенә җыеп алырга язсын. Булай урожайлыкларны әйтмим начар дип, яхшы урожай була бирсә. Зәй шикәре агрофирмасының быел 16 комбайн ел уңышын җыюда катнаша. Аларның бөртеклеләрне югалту, югалтмау дәрәҗәсе тикшерелә, ягулык материаллары, запас числар җитәрлек, шулай ук техника куркынычсызлыгы, хезмәткә түләү шартлары турында да сөйләштеләр. Безнең задача 12 мең гектардан артык суктырырга. Бүгенге көндә икмәкләр 18% влажность стадиясында. Быел Зәй районы кырларында 45 комбайн эшли. Узган ел урып җыю эшләре буенча Зәй районы республикада алдынгылар рәтендә булды. Быел да мул уңыш җыеп алачагына өмет зур. Яз көнендә без кырба турына машина куябыз. Быел инде менә 3 миллион 700 мең премия биргән идек язгы Сабан туйда да. Көз көнендә уңыш бәйрәменең көнен билгеләдек 24 октябрьдә лабирса. Шу көннәрне казып бетергәннән соң без бер атнадан соң уңыш бәйрәме үткәрәбез. Әйтәсем килә инде быел да кызыксындыру чараларын карадык. 150 мең тонна икмәк җыеп алабыз икән район буенча инде комбайнерның беренче урынны алганына машина булачак Алла бирсә. Шулпан Амирей, Әдилә Борханова, Максим Майоров, Сергей Тимофеев, Татарстан яңалыклары, Зәй районы.